ошондой үләсе килген моментларда булаймы. Үзүңдө колуңда күч табып, дальше яшап ките алсаң, бала бит ул аңа аңлатырга кирәк, заниматься итәргә. Көн сайын занимация иткән очрактагына сен ниндидер уңышларга ирешәсең. Любой роль бирсәләр, любой рольне уйныйм. Мен хыялланам лирик спектакль куярга үземнең тормышым турында. Хыялланырга кирәк бу тормышта. Хыяллансаң, ул тормышка барыбер ашачак инде. Хыялланып яшәргә бу дөньяда рәхәтрәк дип әйтә ул миңа инде. Врачлар да бер нәрсә әйтми, җитмичә туган, 1 яшькә җитлеге бетәчәк, все нормально була дип инде. Шуннан күзләре каситтә башлады инде, кылыйлана башлады. Шуннан инде без аны 4 айда иртә башладык больница юлында инде. Безгә шуннан 10 айда диагноз куйдылар. Менә ДЦП дип инде. Менә шуннан бирле инде мин эшкә барган шикелле. Менә иртүк чыгып китә идем, бер ялгансыз кич кайтып керә идем. Менә кайларда гына лишит итмәдек инде без аны бассейн, төрле санаториялар, больница, күз налишит итәбез, чыгабыз, аяк налишитергә кирип китәбез. Менә аннары 3 тапкыр операция кичердек, 2 ай гипсларда ятып инде бик авыр вакытлар булды. Түгәрәк оештырабыз шушы мөмкинлекләре чикләнгән балалар белән дигәч, мин әйтәм, юк, мин күз алдыма да китерә алмыйм андай берне дип бик куркып башладым, әлбәттә. Инде аннары беренче дәрестән соң мин аларны шул хәтле яраттым. Күңелем турып тора менә. В первый момент были проблемы. Это было, сейчас ей 11 лет, когда ей было 5 лет, были проблемы. То есть, считайте, 6 лет. Но у нас общество развивается, и уже сейчас таких проблем нет. Ее очень любят, потому что она очень коммуникабельная. Она коммуникабельная, и, кроме того, мы не сидим на месте. За собой захлопнул двери, и однажды в полнолуние я полюбила возле надежды. Татар телен бик үк әйбәт сөйләшә алмаса да, бик әйбәт аңлый, бик теләп йөри. В этой студии мне нравится теплая, пропитанная нежностью и добром атмосфера. Здесь всегда тебя принимают как дома. Здесь мои верные друзья, здесь профессиональная труппа актеров. Я мечтаю стать журналистом. Эта профессия соединяет 2 мои большие цели на жизнь. Поколесить по миру и покомментировать спортивные состязания. Алар шундый самими күзеңә карап торалар, алар өмет итәләр. Балалар сиңа өмет белән карап торга икән, ничек ул баланың өметен сүндерергә мөмкин? Шуңа күрә күңелемә рәхәт, мин нидер бер сихәт алам, гыйбрәт алам. Илзе ачылып китте, һәм татар телендә сөйләшүләре ныгып китте. Ничектер матурайып китте телләре, сөйләшүләре, һәм балалар янына ул хәзер каушамый, оялчаный, хәзер ачылып, елмаеп, шулай балалар белән ачылып тора. Авыррак инде Илзе безнең начаррак йөри. Без аны курыкмыйбыз, андый авырлыкларны. Үзем рольдә булгач, машина белән чыгабыз, концертларга, театрларга бик яратабыз йөрергә. Дәвалау центрларына йөрибез инде.
паркларга йөрибез, концертларга менә шулай бик яратабыз. Кешеләр ничегрәк мөнәсәбәтне, чит кешеләрнең карашларын сизәсез? Төрлечә була, без инде хәзер ияләндек. Алай кешеләргә бик теге карап, нитеп тормыйбыз. Үзебезнең эшне эшлибез, шат күңел белән, башыбызны күтәреп, шатлык белән шулай тырышабыз инде яшәргә. Элегрәк бик авыррак, хәзер инде кеше бәлки ияләнгәндер, бәлки әзрәк теге ничектер күңелләре йомшаган микән, бик алай теге карап тормыйлар инде. Шаярталар әне, әне карасың буларны. Безнең рекламланыйлар.